Эфирда Татарстан хәбәрләре программасы, студияда Фәнис Камал, хәйрле кич. ТАССРның 100 еллыгы уңайыннан тарихның мөһим вакыйгаларын барлауына дәвам итәбез. 1929 елның 28 гыйнварында Казанда укытучыларның белемен күтәрү институты оештырыла. Казанга күчерелгән тоткын Сергей Королевка 1943 елның 28 гыйнварында яңа вазифа йөкләнә. Аны 16-нчы завод каршындагы тәҗрибә конструкторлык бюросына баш конструктор итеп билгелиләр. Бирдә яңа типтагы ракета двигательләрен ясый башлыйлар һәм Б2 бомбардировщигын камилләштерәләр. Хәзер башкалада бер ураманың исемен йөртә. Ә менә 1998 елда бу көнне Казан рәсми төстә бөтен дөнья мирасы шәһәрләре исемлегенә кертелде. Без исә бүгенге көн вакыйгаларына әйләнеп кайтабыз. Бүген безнең программада 90-нчы еллар кайтавазы һәм дини радикаллар активлаша. В Татарстане и Башкортостане с радикальными молодежными структурами сближаются салафистские группы. Татарстанда яңа төр җинаятьләр белән ничек көрәшәләр? Айза Шаймардан. Кайтырлар иде, куркалар. Казанда укучы Кытай студентлары каникулларын монда уздыра. Мы ничего не можем сделать. Мы просто верим в наше правительство. Бүгенге көндә коронавирус белән бәйле хәлне Фәризә Мәҗитова белеште. Яңа эш урыннары тизлек һәм уңайлылык. Свыше 5 миллиардов рублей инвестиций и свыше 4000 рабочих мест. Татарстанда моны шәһәрләрне үсеш шәһәрләре дип йөртергә ниятлиләр. Тулырак Алия Хайретдинова. Керемнәрне дә, чыгымнарны да саныйлар. Перечисленные индикаторы являются новаторскими для официальной статистики. Саннар ни сөйли? Гөлнас Ихетдинова белә. Татарстанның тотрыклы үсешендә Эчке эшләр министрлыгының өлеше зур. Бүген Рөстәм Миңнеханов республикада полиция эшен шулай югары бәйләде. Ул министрлыкның йомак коллегиясендә катнашып 2020 елга яңа бурычларны атады. Урлауның кайсы төре буенча Татарстан Россиядә 2нче урынга чыккан. Татарстан халкының иминлеген тәэмин итүче министр Артем Хохорин кемне башсыз калдырабыз дип белдерде. Бу хакта тулырак Айза Шаймарданов. Татарстанда җинаятьләр саны кискен арткан. Бер ел эчендә генә дә 6000 ярым ашуның белән бергә интернет, телефон аша урлаулар, җинаятьләр саны да арта. Гаджетлар яңарган саен шуңгадыр полициянең эше дә катлаулана бара диләр. Бу төрдәге кырынышлар бик тиз арта һәм алар гомуми җинаятьчелек күрсәткечләрен күрсәтә. Читтән торып урлау эшләре буенча Россиядә Татарстан 2нче урынга чыккан. Безнең алда Мәскәү генә. Телефон, интернет аша алдаулар буенча хәзер республика 3нче урында. Бу объектив көтелгән хәл һәм Татарстанда җинаятьчелекнең артуы белән бәйле түгел, бу гомум Россия күренеше. Татарстанда хәл тотрыклы Уолскил чемпионаты тыныч узды, социологик тикшерүләр дә моны раслый. Татарстан халкы Россиядә үзенең хукуклары саклана торган төбәктә яши дип белдерә. Бу күрсәткеч буенча республика 7нче урынны били. Стабильная ситуация в нашей республике во многом зависит от работы Министерства внутренних дел. Отмечу, что прошедший год был непростым и насыщен событиями, которые требовали мобилизации всех сил для обеспечения безопасности. Ләкин проблемалар да бар. Җинаятьләрне ачыклау кими бара. Оешкан җинаятьчел төркемнәр баш күтәрә башлаган. Моңа кадәр алар качып эшләсә, хәзер киресенчә курыкмыйча җинаять кылады Эчке эшләр министры. Вы поймите одно, пока перестали прятаться, в наглую позволяет себе такое поведение. Алар качып йөрүдән туктады, үзләрен әрсез тота. 90нчы елларга кайтып булмаячак дип әйтә алам. Татарстанлыларның иминлеге хакында теләсә кайсы төркемнең башын кисәчәкбез. ОПГ белән беррәттән яшәр арасында да җинаятьләр 13%-ка арткан, аеруча авыр җинаятьләр күбәйгән. АУЕ хәрәкәте активлаша, узган ел Чаллыда гына да төркемнәр 10 тапкыр сугышкан. Президент җитди чаралар күреләчәген әйтте. Основной контингент дети в возрасте 10 до 17 лет, самая беззащитная часть нашего населения. Следует проводить комплексную профилактику на всех уровнях. Особое внимание воспитательной работе, проводимой классовыми руководителями, было уделено в послании президента
Российской Федерации Федеральному собранию. Тагын бер проблема Татарстанга дини һәм милли радикальләшү яный ди Мәскәүдән килгән генерал-лейтенант. В Татарстане и Башкортостане с радикальными молодежными структурами сближаются... Татарстан һәм Башкортстанда радикаль яшьләр структуралар белән сәләфчелек төркемнәре активлаша. Идел Уралда төрки халыкларның милләтчел структуралары берләшә. Моңа каршы федераль иминлек хезмәте һәм башка оешмалар белән көрәшергә кирәк. Утлы кораллар алу гына проблеманы хәл итмәде Ичке эшләр министры бу эшкә тирәнрәк карарга, профилактиканы көчәйтергә кирәк. Алда исә зур вакыйгалар республика алдында бөек җиңүнең 75 еллыгы ТССР юбилее Татарстан президенты сайлавында тыныч уздыру бурычы тора. Ойза Шаймарданов, Иршат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Коллегия алдыннан Рөстәм Миннеханов Эчке эшләр министрлыгының музейында булды. 20-нче гасыр башындагы җинаять эшләренең төп нөсхәсе, гимнастеркалар һәм бандитлардан алынган корал. Киштәләрдә бер гасырның тарихи экспонатлары да. Музейда хәтта интерактив зал бар. Бирдә форма киеп карап, фоторобот төзергә шулай укыту материаллары булган фильмнарны карарга мөмкин. Вот музей, который мы сегодня посетили, он очень такой содержательный, очень правильный и для патриотического воспитания, и по музеификации он такой инновационный, поэтому я считаю, что в нашей столице появился такой уникальный музей, куда можно пригласить любых туристов, в том числе наших детей, иностранных туристов. Она очень интересна и познавательна. Мәгариф тармагында куркынычсызлыкны тәэмин итә торган шәхси сак оешмалары эшенә игътибарны арттырырга, корал әйләнешен ныграк күзәтергә бүген Росгвардия идарәсенә Татарстанда шундый бурычлар куелды. Идарә хөкүмәт рәисе Алексей Песошин катнашында еллык киңәшмәсен уздырды. Былтыр хезмәткәрләр халыкара чаралар, алардан тыш 28 милли бәйрәмдә 15 футбол һәм 32 хоккей матчында иминлекне тәэмин иткән. Төбәкләрдәге хезмәткәрләребезгә ярдәм итәбез, урта хәрби бурычлар үтәлә дип хисап тотты идарә башлыгы Рөстәм Гомәров. Татарстанда иң зур склад төзергә тотындылар. 100 000 квадрат метр майданлы бина ел азагына ачылырга тиеш. Төп файда эш урыннары. Монда аларның саны 4 000-нән артыр дип белдерә республика җитәкчелеге. Ә менә моны шәһәр төшенчәсен онытырга телиләр. Моның хикмәте нидә һәм ни өчен Рөстәм Миннеханов Игорь Шуваловка кәшәкә бүләк итә тулырак Галия Хәйретдинова. Солнечный такой день, снег. Мы находимся в центре промышленной площадки Зеленодольск. Турыдан туры эфир дип әйтерсең. Яшел Үзән районында төзелеш эшләре кайный. Казаннан элемтәдә Рөстәм Миннеханов, Мәскәүдән Веб дәүләт корпорациясе җитәкчесе Игорь Шувалов. Президент Моны шәһәрләр проектлары турында сүз тота. Реализация данных проектов уже позволила создать 4827 рабочих мест и привлечь более 20 миллиардов инвестиций. Яшел Үзәндә эшләп килүче склад бар иде инде. Монда 13 компания 1500 эш урыны булдырылган. Алар электр счетчиклары, дарулар, пластик эшләнмәләр җитештерә. Яңасы рекорд куярга тиеш. Эш урыннары гына да 4000-нән артык. Төп юнәлеше интернет аша сату. Если раньше мы... Элек кибеттәге чиратларны гына искә алыгыз. Хәзер 2 төймәгә басып, без кирәкле товарны алабыз. Бу кирәкле эш. Бигрәк тә яшел үзәнләр эшле булсын өчен. Татарстан инде яңа проектлар белән яна. Кама аланы транспорт инфраструктурасын яңартуда шул исәптә. Ә менә Моны шәһәрләр исеменнән федераль үзәк баш тартырга киңәш итә. Не хотим мы больше моногорода называть моногорода. Хотим, чтобы они назывались так, чтобы это было всем завидно. Пора уже от слова моногорода, города развития или там еще инновационные города. Фонд там Татарстан тәкъдимнәрен тормышка ашырырга ярдәм итәргә сүз бирә. Все, что татары обещают... Татарларда әйткән сүз аткан ук кебек. Проектларның тормышка ашмаганы моңарчы булмады. Күргәнегезчә, бүген дә монда төзелеш эшләре кайный. Инде әңгәмә азагында Рөстәм Миннеханов Игорь Шуваловка кәшәкә бүләк итә. Һәм инде Моны шәһәрләр белән эшләгәндә берәр хата җибәрсәк, сез шул кәшәкәне куллана аласыз дип тә шаяртам. Игорь Шувалов та буш кул белән килми. ТССРның 100 еллыгына Казан губерниясе картасын бүләк итә. Алия Хәйретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Күпме сүз савылган, ничә йорт төзелгән, хезмәт хакы, бәяләр ничек үзгәрә. Узган ел республикада икътисадка ярдәм һәм халыкның яшәү дәрәҗәсен күтәрү өчен күрелгән чаралар никадәр нәтиҗәле булган. Бу хакта бүген Татарстанның статистика һәм социаль-икътисади күзәтү буенча дәүләт комитетлары коллегиясендә сөйләштеләр. Алда торган бурычларны премьер-министр билгеләде.
Алар һәр нәрсәне сон белән исәпли. Ил күләм проектларның тормышта ничек чагылышында. Әйтик, демография проекты буенча гомер озынлыгын, мәшгульлек туучылар санын, хәтта сәламәт яшәү рәвеше алып баручыларны да барлыйлар. Узган ел республикада сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар саны 14% дип билгеләнә. Россия буенча 12%. Бу социаль сәясәтнең дә нәтиҗәсе. Авылда яшәүче хатын-кызларга бирелә торган социаль түләүнең дә нәтиҗәсен күрәләр. Районнарда гаиләдә беренче һәм өченче туучы балалар саны арткан. На особом контроле находится указ президента страны о национальных целях и стратегических задачах развития Российской Федерации на период до 2024 года. Это мониторинг и демографической ситуации в республике, и ускорение технологического развития, факторов экономического роста. Я прошу продолжить контроль. Сәнәгать мәйданнары эшчәнлегендә күзәтәләр, аларның саны 94-кә җиткән. Яңа эш урыннары булдырыла, түләү арта. Республикада бүген уртача хезмәт хакы 37 000 сум. Оценка уровня бедности. Также наш... Ярлылык дәрәҗәсен бәяләү буенча эш алып барыла. 2024 елга ярлылык никадәр кимергә мөмкин еллык күрсәткечләрдә белгеләнде. Алда торган зур эш бөтен Россия халык санын алуга 246 көн калды. Республикада халык санын алуга 10 000-гә якын кеше җәлеп ителәчәк. Дөрес теләүчеләр үзе турында мәгълүматны дәүләт хезмәтләре порталында үзе үк терки ала. Ул илдә 12-нче тапкыр уза, беренче мәртәбә цифрлы форматта. Димәк, мәгълүмат тизрәк эшкәртеләчәк. Кодны алып сезгә переписчик килеп, алай булай теге связьда барып җитмәсә, сезнең инде үзегезне перепис интернетта үткән, сезгә переписчик киләсәк. Шул переписчик килгән, шул кодны күрсәтәсез дә, переписчик шуны язып китеп бара, сездән яңадан да аптыратмый, сорау бирми. Халык бу яңалыкка әзер. Кешеләрдә сүз юк. Ну, кирмәгән сиратта без шул порталда үзебез катнашабыз инде барып. Порталга кереп, табышымны бирәм. Чөнки элекеге безгә беркем дә килмәгән иде. Халык санын алу октябрьдә узачак, декабрьгә беренче нәтиҗәсе билгеле булырга тиеш. Гөлнас Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бөтен Россия халык санын исәпкә алуның үз талисманы булачак, аны уйлап табуда һәркем катнаша ала. Ясаган символны фотога төшереп, Инстаграмга махсус хэштег белән куярга кирәк. Иҗади эшләрне 10 февральгә кадәр кабул итәләр. Соңгы тапкыр халык санын 2010 елда алган иделәр. Ул вакытта талисман итеп бөдрә чәчле елмаеп торучы малай сайлана. Яңа символда барлык мәгълүмати материалларда, интернет, телевидение һәм массу күләм чаралар уздырганда бөтен Россия буйлап кулланылачак. Ватаннарында яңа ел бәйрәмнәре үткәрүлегә карамастан, Кытай студентлары каникулларын Казанда үткәрергә мәҗбүр, чөнки бөтен дөнья икенче атнасын коронавирус шаукымында яши. Бүгенге көндә Татарстанга Кытайдан кайтучы 12 туристны әлегә вирустан шикләнеп хастаханәгә салалар. Бу хәл Роспотребнадзор белгечләре контролендә. Кытайдан кайтучы посылкалар сәламәтлек өчен куркынычмы? Социаль челтәрләрдә авыручылар турында таралучы мәгълүмат дөреслеккә туры киләме? Иң түгел мәгълүмат Фәрүзә Мәҗитова материалында. Әти-әнисе белән телефон аша гына аралашып торалар. Казанда укучы Кытай студенты Юнши кышкы каникулларга туган иленә кайтып китмәгән. Куркыныч ди, якыннары өчендә борчыла. Они сказали, что сейчас они остаются дома. Хәзер әти-әнинең дә яңа ел каникуллары, алар өйдә генә булабыз диделәр. Бер кая бармыйлар. Вирус белән хәләлегә тутыруклы диләр. Үз сәламәтлекләрен саклап калу өчен төрле чаралар күрәләр. Спорт белән шөгыльләнәләр. Бүген Казанда 1000-гә якын Кытай студенты белем ала. Быел каникуллар Кытайдагы яңа ел каникуллары белән туры килгән. Тик күпчелек өйләренә таралышмый. Мин беренче курста укыйм. Сагынсам да кайтып булмады. Кайткан очракта да кире килгәндә 2 атна карантинда булырга туры килер иде. Шуңа каникулларны монда уздырырга булдык. Кытайдан кайтучы туристларны аэропортта 2 тапкыр махсус җиһаз аркылы тикшерәләр. 14 көн эчендә температура күтәрелеп авырый башласалар, хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә кушалар. Бүгенге көндә шундый 12 кеше хәле начарланып табибка барган. Аларны тикшергәннәр, коронавирус ачыкланмаган. Роспотребнадзор белгечләре хәбәр иткәнчә, вирус кешедән кешегә һава аша иярә. Кытайдан кайтучы посылкалар куркыныч тудырмый ди. 2500 пассажиров и членов экипажа. Бүгенге аэропортта 32 000 ярым кешене тикшердек. Шуларның 2 000 ярымы Кытай Республикасыннан кайтучылар. Роспотребнадзор белгечләре әлеге вирустан саклану өчен кулдан килгәннең барсын эшли. Халыктан профилактика кагыйдәләрен үтәүне сорыйбыз. Социаль челтәрләрдә безнең республикада 4 кешенең коронавируска шикләнеп хастаханәгә салынуы турында шушындый хат тарала. Куркырга кирәкме диләр Роспотребнадзорда, чөнки бу 4 кеше шикләнелеп палатага салынган, әмма соңыннан куркыныч диагноз расланмаган 12 кеше исемлегеннән. Бүген Казаннан Кытайга самолетлар очмый, коронавирус сәбәпле рейслар туктатылды. Шулай да бүген Кытайда ял итүче татарстанлылар бар әле. Алар 3 самолет белән кайтырга тиеш. Соңгысын 4 февральдә каршылашаклар. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Кытайлар керткән карантин чаралары тарихта моңарчы күренмәгән хәл. Ни өчен шулай? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз.
Татарстанда кулак һәм тын юллары авырулары белән зарарланучылар саны арткан, бигрәк тә үз белдеге белән дәваланып, гайморит һәм отитка әйләндерүчеләр күп. Республика клиник хастаханәсендә генә узган ел 1200 кеше дәвалана, аның 50% борын, 30% кулак калган, уна ларингит, тонзиллит кебек чирләр белән мөрәҗәгать итүчеләр. Табиблар әз генә авырту туйганда да хастаханәгә, белгечләргә барырга киңәш итә. Уровень стресса у человека был невысоким, Стресска бирешмәскә кирәк, чөнки ул һәрвакыт иммунитетка тискәре йогынты ясый, борынны тузлы су белән юдыру, дөрес туклану һәм чыныгу да ярдәм итә. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Татарстан төзәтү колонияларында утыручылар саны кими. Ситуация әйбәтрәк хәзер. Наркотик матдәләр һәм кесә телефоннарын алып керүчеләр саны артканнан арта. Тагын инде кырын эшләр телгә алынды. Тулырак Руслан Хусайнов. Татарстан ишек аларына дизайнер һәм архитекторлар чыкты. Например, солнечные батареи поставить на крыше и получать с этого доход. Алар нәрсә үзгәртергә тели? Республика программасын тормышка ашыручыларга Игел Бәдретдинов да кушылды. Рөстәм Миннеханов бүген танылган табиб, академик Ринат Акчурин белән очраштылар. Республикада медицина тармагының фәнни базасын киңәйтү, кардиохирургия үсеше турында сөйләштеләр. Очрашуда шулай ук сәламәтлек саклау өлкәсенә кагылышлы башка мәсьәләләр дә күтәрелде. Һәр гаиләдә 3 бала, бу россиялеләр өчен кагыйдә булырга тиеш. Бүген Мәскәүдә даими үткәрелүче Раштва парламент тыңлауларында шундый сөйләшү булды. Анда Татарстан парламенты башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Төрле милләт, конфессия, иҗтимагый оешма вәкилләре демографияны яхшырту максатыннан гаиләләргә ярдәм турында фикерләре белән уртаклашты. Очрашу җиңүнең 75 еллыгына багышланган быел Хәтер һәм дан елында Совет халкы бөек җиңү өчен түләгән бәяне дә искә алырга кирәк диләр җыелышта катнашучылар. Мы вынуждены были воевать, защищая свое отечество. Но с этой войны мы вышли другими. Мы стали ближе друг к другу, ценнее друг к другу, несмотря на представительство различных конфессий, национальностей. Мы почувствовали такой патриотизм и объединение многонационального народа, живущего в нашей стране. Казанда яшәүче 90 яшьлек фронтовик бабай сугышта булган урыннарын кабат урап кайткан. Яңа китап язар өчен ул Германиягә барып җитә. Бүген башкалада Александр Маловның «На войне, о войне, без войны» дигән басмасын тәкъдим иттеләр. Анда автор гади солдатның көн күреше, батырлыгы турында сөйли. Тыныч тормыш турында да яза. Китапта Советлар Союзының сугыштан соңгы тормышы, хәзерге Россия һәм Татарстан тарихы да тасвирланган. Малов аны бөек җиңүнең 75 һәм ТАССРның 100 еллыгына багышлый. Иҗатым да, яшәвем дә сугышта һәлак булган иптәшләрем өчен ди язучы ветеран. На всех кладбищах, на всех погостах. Барлык зиратларда, каберлекләрдә йөрдем, һәйкәлләрнең һәрберсенә чәчәкләр куйдым. Елаган чагым да булды. Октябрь азагында туган җиремә кайттым. Германиягә тагын барырга исәп бар, әмма бу юлы инде турист буларак кына. Татарстан колонияләрендә утыручылар саны 1 ел эчендә 860 кешегә кимегән. Аның каравы тоткыннар рәшәткә артында да җинаять кылырга өлгерә. Бу хакта бүген җәзаларны үтәтү буенча федераль хезмәтнең еллык киңәшмәсендә җиткерделәр. Уяулык нәтиҗәсендә күпме наркотик матдә төрмәләргә эләкмичә кала. Бу хакта тулырак Руслан Хусайнов. 2019 елда колониялардан качу очраклары теркәлмәгән, әмма тимер рәшәткә артына эләгеп тә янәдән җинаять кылу очраклары арткан. Бүген Татарстан прокуроры урынбасары Олег Даминов моңа аерым басым ясады. Особую обеспокоенность вызывает тот факт, что җәзаларны үтәтү буенча федераль хезмәт оешмаларында тоткыннар тарафыннан 20-40 эш кылына. Бу бит уйландыра торган гамәлләр. 2-нче, 5-нче, 19-нче һәм 8-нче төзәтү колонияләрендә җинаятьчеләр саны арткан. Узган ел төзәтү колонияларына 693 грамм наркотик матдәләр алып кермәкче булалар, ләкин биредә эшләүче хезмәткәрләрнең уяулыгы аркасында бу эш башкарылмыйча кала. Барлыгы 22 җинаять эше кузгатылган. Узган ел 41 тоткын авыру белән туберкулез йоктыручылар саны киресенчә кимегән. Нәтиҗәләрне табиблар белән тыгыз элемтәдә булуны күрәләр. Хәзер телемедицина безнең бар. Аллаһка шөкер, узган елда бик әйбәт кенә эшләп башладылар алар. Менә РКБ белән бүген киңәшәләр врачлар нинди менә һәр кешегә анда ничек лечить итәргә, ниндидер чөнки узкий специалистлар юк безнең. Җәзаларны үтәтү буенча федераль хезмәттә эшләүчеләр үзләре дә даими
контрольда прокурор тикшерүләреннән соң 26 кешене дисциплинар җаваплылыкка тарталар. Недостатки вашей задачи в том числе устранять. Уңай үзгәрешләр күзәтелсә дә, прокурор әйткән шелтәләрне бетерергә кирәк. Сезнең эшегез куркыныч, әмма колонияләрдә барыбер дә җинаятьләр булдырылмаска тиеш. Колонияларда утыручылар эш белән дә тәэмин ителә. Узган ел алар 540 миллион сумга 40 төрле азык-төлек җитештергән. Бу эш дәвам итәчәк. Руслан Хусайнов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Кармак белән балык тотарга ярый, әмма түзергә рөхсәт юк. Яңа ел алдыннан Куйбышев су саклагычында Идел буе киңлекләре дәүләт тыюлыгы барлыкка килде. Хәзер эшне контрольдә тоту өчен 10 кешелек дирекциядә булдырылды. Белгечләр әйтүенчә, табигый ландшафтка зыян салырга мөмкин барлык эшләр тыела. Йәтмә белән балык тотарга, учак ягарга, палаткалар корырга да ярамый. Идел буе киңлекләре территориясендә элегрәк төзелгән дачаларга куркыныч янамый, әмма яңа биналарны төзү шулай ук тыела. Тыюлык Яшел үзәндә башланып китә, үз эшенә займ өчен ала, Казан яныннан уза һәм Идел елгасы буенча Лоиш районының Титеево бистәсенә кадәр сузыла. Идел елгасында булган бөтен биологический ресурсларга антропоген нагрузканы киметер өчен инде бу тыюл барлыкка килде. Гади халык килеп анда ял итә ала, шулай ук кармак белән балык тота ала. Ягъни менә мондый катгый тыюлар юк. 2019 елда Татарстанда 18 тарихи һәйкәл мәдәни мирас исемлегенә кертелгән, әмма аларны дәүләт археологик һәйкәле буларак теркәгәндә сораулар да туа. Соннары күп, реестрга кертелмәгәннәр дә байтак. Мондый объектларны саклау турында бүген республиканың мәдәни мирас объектларын саклау буенча дәүләт комитеты коллегиясенең йомгаклау утырышында да сөйләштеләр. Тимур Козлов Яшел үзән егете, 10 яшьлек малай, инде бүгеннән үк тарих белән кызыксына. Былтыр әтиянисе белән Чирмешән районына барып эзләнүләр уздырган. Монда ул моңарчы өйрәнелмәгән тарихи һәйкәл Кирмәнгә игътибар итә. Чирмешәне, видимо, там нам рассказывали, что он там известен, его берегли. Хәзер инде Кирмән яңадан тикшерелә башлый. Яңа табылган һәм инде билгеле мәдәни мирас объектларын өйрәнү турында бүген күп сөйләштеләр. Әйтик, былтыр моңарчы билгеле булмаган 14 археология һәйкәле табылган. Бүгенге көндә күп кенә сораулар, аларны дәүләт археологик һәйкәлләр булга теркәү мәсьәләсе бик мөһим тора. Тарихи мәдәни мирасны хөкүмәт кенә саклый алмый. Ул эшне менә бу галимнәр, реставраторлар, архитекторлар һәм шактый күп специалистлар белән бергәләп кенә эшләргә була. Бүген Татарстанда 1600-дан артык мәдәни мирас объекты бар, аларның 500-ләбе федераль әһәмияттәге, 900-гә якыны төбәк әһәмиятендәге, 400-ләбе җирле дәрәҗәдә кадерле һәйкәлләр. Имеются объекты, включенные в реестр. Реестрда булып та начар хәлдә булган объектларыбыз бар. Аларның бер өлешен торгызалар, әмма икенчесен мәңгегә югалтырга мөмкин без. Икенчедән, хуҗасы яки иясе булмаган һәйкәлләрне саклау эшендә шикләүләр бар. Мәдәни мирас объектларын саклау эшендә реставраторларда төрле каршылыкларга очрый. Менә шуның ачык мисалы бу 19 гасыр ахырында барлыкка килгән мәрҗән йорты. Һәм аны инде тулысынча торгызып булмый ди белгечләр. Беренчедән, чөнки территориясе кичерәйгән, икенчедән, янәшәдә яңа корылмалар барлыкка килә, өченчедән, хуҗалары күп булу сәбәпле кәгазь эшләре озакка сузылган. 9 месяцев практически рождения ребенка. Һәйкәлләрне саклау эшендә вакытның мөһим икәнлегенә аерым басым ясадылар. Я прошу точно утвердить лист. Сырларның мәдәни мирас объектына кагылышлы эшчәнлегендә төгәл план, регламент булдырырга тәкъдим итәм. Икенче уртак эшебез сезнең тәкъдимнәр нигезендә законга үзгәрешләр кертү. Бәлки шул очракта Алабуга, Яшел үзән кебек шәһәрләрдәге тарихи биналарны да инвесторлар үз канаты астына алыр иде. Моннан тыш Татарстан һәйкәлләрен чит төбәкләргә дә таныту өчен Идел, Болгары, Ефәк юлы кебек ил күләм проектларда катнашырга кирәклеген искәрттеләр. Узган елда уңышлы эшчәнлеге өчен комитетка Россия мәдәният министры Владимир Мединскийның рәхмәт хаты тапшырылды. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Кайдадыр балаларга уен майданчыгы, икенчеләргә агачлар, өченчеләренә машина кую урыны кирәк. Бүген архитектор белән төзүчеләр зур шәһәрләргә кузгалды, алар ишегаллары буйлап йөри. Шул рәвешле безнең ишегалда республика программасына проект ясыйлар. Эшче төркем белән Айгөл Бәдретдинова да очрашты. На самом деле, эта территория пригодится родителям с детьми. Менә шулай кулларына кәгазь белән каләм алып, архитектор, төзүче һәм проект ясаучылар Мусин урамының һәр ишегалдан йөреп чыкты, күргәннәрен теркәп баралар. В этом дворе, например, не хватает. Монда өлкәннәр өчен майданчыклары юк. Күбрәк балаларга көйләнгән.
Кешеләргә тыныч ял да кирәк бит. Ниндидер чатырлар, аулак эскәмияләр куярга мөмкин. Ишек алды проектларын тормышка ашырганда төп мәсьәләләрнең берсе ул биредә яшәүчеләрнең фикерләрен исәпкә алу. Татарстанда мондый тәҗрибә бар инде. Нәкъ шушы принцип буенча республикада парк һәм скверлар төзекләндерелә. Бу тополлардан менә чыгасың, монда бөтен балкон тула, балконны җәй буенча ачмыйбыз да. Сез чыршыларга алыштырыр идегез. Чыршыларга, туйлар, ниләр, алар бит воздух бирә. Менә ул тапочка, менә бу ике пар тапочка. Инде 2 ел эленеп тора, наверное. Чтобы видно было. А это у нас что, или песок, или грязь, и больше ничего нет. Какое-то место футбольное, либо баскетбольное лучше, что ли, площадка. Например, солнечные батареи поставить на крыше и получать с этого доход. География, к сожалению, изменилась. Фикер алышуга идарәче компания вәкилләре дә кушыла. Казанда Яңа Савин һәм авиатөзелеш районнарында йөриләр. Ишегалларның төрлесе бар. Проектларда кайда уртак, кайда аерым эшләнә. Әлеге дә баягы халык фикерен исәпкә алып. Жители вышли с инициативой. Монда яшәүчеләр шундый тәкъдим белән чыкты, якындагы территорияләрне берләштереп, уртак ял мәйданчыклары булдыру. Унлап йорт ишек алдында кайда зур спорт мәйданын, кайда балалар өчен урын ясарга, кайда бары яшел зона калдырырга. Казан, Чаллы, Әлмәт, Арча һәрбер районның үз эшче төркеме. Авыл ишегалларында 50нче еллардан алып 90га кадәр төзелгәннәрен дә карыйлар. Чаллыда 638 йорт алды яңарырга тиеш. Там надо расширить дорогу, мое предложение, поставить лавочки. Сетку поменять, бельевую. Әлмәттә яшәүчеләрнең үз тәкъдимнәре йорт тирәләрен өйрәнгәч, архитекторлар түгәрәк өстәл янына җыелып аралашты. Архитекторлар инде максималь үзләренең көчләрен биреп, бүгенге көн таләпләренә туры китерлек конструкцияларны безгә тәкъдим итәрләр дип уйлыйбыз. 3 көн дәвамында карыйлар, өйрәнәләр. 31 гыйнвар эшче төркем вәкилләре Татарстан президентына проектларын тәкъдим итә. Иң яхшылары буенча республикада 3 ел эчендә 7000 ишегалды төзекләндереләчәк. Моңа 50 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа Гасыр каналында гына калабыз. Татарстанның атказанган артистлары Гөлчәчәк Ирек Хафизовлар, Зөлфия Валиева, Рөстәм Гайзуллин, Нәзер спектакле. 31 гыйнвар, Казан, Ленин мәдәният сарае. Кичке 7-дә. Рәхим итегез. Туым Җондызы Крашин җыруы этник фестиваленең гала-концертына 2 февраль көнне 15 сәгатьтә Казанның Московский мәдәният үзәгендә көтеп калабыз. Элемтәләр өчен телефон 8843 293 16 27. Билетлар сатуда. Яшикләве 6+. Гаҗәеп фильм концерты белән халык мәхәббәтен яулаган Айдар Ракипов тамашачылар соравы буенча сезгә килә. 20 гыйнвар Апас, 21 Кайбыш, 22 Буа, 23 Шүпрәле, 25 Байлар Савасы, 27 Актаныш, 29 Түбән Кама, 30 Мөслим, 2 февраль Базарлы Матак, 3 Питрәш, 4 Нурлат, 5 Аксубай, 6 Ширмешән, 7 Балык Бистәсе, 8 Җәлил, 9 Аздакай, 10 февраль Ютазы. Башкортстан кунаклары Фәтиз Ганиев һәм Лилия Бектимирова Казанда 13 февраль Татар дәүләт филармониясе. Махсус кунаклар Хәмдулла Тимергалиева, Гөлназ Асаева. Канавто на Минской возобновляет госпрограмму «Первый и семейный автомобиль». Обменяйте свой автомобиль на новую «Лада» с выгодой до 155 тысяч 90 рублей. Особые условия на автомобиле «Лада» с ПТС 2019 года. Канавто 512 12 12. Вы еще не слышали? Ипотека от 1%. Квартиры Акбарс Девелопмент. Звони сейчас. Телефон в Казани 295 77 77. В автоцентре марка Nissan Тирана от 849 тысяч рублей. Зимняя резина и 100 тысяч на сервис в подарок. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Сенсация в казанском цирке. Спешите видеть. Тигры, львы и якутский цирк. Лада Веста с автоматической трансмиссией за 440 рублей в день. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне ганәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы шкаф купе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766. Казан Восстание урамы 23 йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы кайда сүрән көн 12 градус салкын. Көньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада кар явачак 8 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида урыны белән кар 5 градус салкын.
Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта болытлы көн, кар, температура 9 градус. Көньяк көнбатышта Болгар буай Чүпрәледә явым төшемнәр, температура 8 градус. Чистая Нурлатмамада Ширмешан халкына синоптиклар урыны белән кар вәгъдә итә, 9 градуска кадәр салкын. Фин компаниясе төзегән Гринтрак комплексында 2 миллион ярымнан фатирлар. Совет районында экологик яктан чиста, сау һава, Җиңү проспектыннан 10 минут. 233-03-03 номеры белән Юйтыга шалтыратыгыз. Мечты сбываются. Своя квартира от 2,5 миллионов рублей. Жилой комплекс «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните 233-03-03. Башкалабыз Казанда кар явачак, көндез 6-8 градус салкын, җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 89%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.